Сәлам, сәлам, дуслар! Сез Шаян ТВның иң музыкаль тапшыруларының берсен Төймәне карыйсыз. Без гадәттәгечә музыкаль эрудиция, яхшы кәеф белән җиңәргә тырышачакбыз. Киттек! Сәләтле кеше бар нәрсәгә дә сәләтле, бар нәрсәне дә булдыра дигән сүз, гыйбарә бүгенге кунакларыбызга нәкъ туры киләдер дип уйлыйбыз. Әйдәгез, командалар белән танышабыз. Беренче командада автор башкаручы, шагыйрә, композитор, саунд-продюсер, күп төрле премияләр иясе Фирүзә бүген бездә кунакта. Сәлам! Һәм инде аның янәшәсендә спорт мастерына кандидат, мөлаем, уңган булган кыз Сәйдә. Шулай ук җырчы, автор, башкаручы. Әле моннан тыш алып баручы, бик позитив. Алып кайтучы. Алып кайтучы, гомумән, рульдә бик еш йөрергә туры килә аңа. Илназ Бах. Бик зур рәхмәт. Моны хәтле санап киткәнгә рәхмәт. Сәламнәр. Инде аның янәшәсендә йолдызлы әти-әниләрен әле уздыра чактыр дип иманым камил. Камил. Сәлам, сәлам. Инде, дуслар, менә шундый командалар белән без уенны башлап җибәрәбез. Киттек. Беренче турда безнең командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап, җырның исемен, юлларын, көен аңлап, безгә дөрес җавапны төймәгә басып әйтергә кирәк булачак. Ә инде турның атамасы сүзсез җыр дип атала. Игътибар экранга. Так. Ага. Әйдәгез. Бу ничә икесе? А. Гадәттә бер рәсем ул бер сүз. Бу нәрсәне аңлата инде? Угу. Это не так. Тимә тик күзләреңә. Икенче рәсемгә игътибар итсәгез, исеменең икенче өлеше ябылган, ләкин инде ул безгә кирәк түгел, ягъни. Әйдәгез уйлап карыйк болай. Кайчак сөйли-сөйли. Так. Аеруча хатын-кызлар сөйли-сөйли хакыйкатькә чыга башлый. Мин алдан ук әйтеп куям, ребуслар белән вообще мин дус түгел. Мәктәптән бирле. А? Ребуслар белән дус түгел. Нәрсәләр күрәбез? Без бит инде монда хәзер нәрсәләр күрәбез. Тик-так бар инде. Куллар, тик-так бар. Тик кына кала инде ул. Әйе, тик кына кала. Тик кулларың. Менә монда нәрсәдер кулларны, куллар белән нишлиләр гадәттә? Менә, менә нәрсәне аңлата. Тимә күзләремә. Әйе, менә. Тим, тимә. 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 Тик сүзе бар бездә, тимә сүзе бар инде. Һәм инде менә күзләр сүзе бар. Әйтәләр бит теге бик матур булганда менә Субханалла дип. Күзләр тия күрмәсен. Менә бит инде менә. Күзләр тимәсен. Әйе, әйе, күз, күзләр. Тик тимәсен күзләрем. Менә якын, әйе, менә шулай инде. Тимәсен. Тик күзләрең шул менә. Әйе, Гүзәл Уразова. Җырыннан тимәсен тик күзләрем. Басыгыз, әйе. Ну, басып карыйм мин. Әйдәгез. Тимәсен тик күзләрем. Гүзәл Уразованың. Тимәсен тик күзләрең, җаным. Менә бит җан да килеп чыкты. Инде сезнең җавабыгыз аңлашылды. Күз тимәсен әлеге җавабыгызга. Дөрес булса. Һәм әйдәгез дөрес җавапны без ишетик. Мондый мөмкинлек бар. Әйе. Афәрин. Менә бит. Җаным. Афәрин, эзләдем дип атала әлеге җыр һәм инде менә эзләдек, эзләдек тә. Беренче сорауга җавапны таптык, ниһаять. Игътибар, икенче сорау шулай ук экранда. Кара миңа. Монда өченче рәсемгә игътибар итәргә кирәктер күбрәк, мөгаен. Син миңа кирәк түгел. Син миңа кирәк түгел. Наил Табанаклар искә төшә башлады миңа. Син миңа. Менә бу өченче рәсемгә игътибар итик. Китапмы соң? Нишлиләр алар анда? Менә китап. Алмашалар. Ай, алмашалар, ай, алмашалар. Менә шул сүзгә минемчә инде бәйләнеп. Син мине. Әйдә, монысын Илназ син бел инде. Син мине си алыштырмамы? Син мине. Менә ниндидер шундыйрак бәлки җырларыгыз бардыр сезнең. Син мине. Алыштырма. Җырларыгыз бар дип безнеке түгелдер. Шуңа әнә Камил. Сезнеке булырга тиеш. Камил, бәлки синнән чыгар. Сезнеке булырга тиеш бу. Бәттә ич алыштырма. А, тукта, син алыштырма. Нинди җырлар? Башкага, нәрсә бар санда алыштырма башкага. Шул? Ак шомырт чәчкәсе булсын. Яшьлегем иртәсе, син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Ну, әйе, игътибар, дөрес җавапны тыңлыйбыз. Чәчкәсе, яшьлегем иртәсе. Афәрин. Онытмам сине назым. 1-0 әлеге турда, 1-0. Шулай ук беренче исәпне сез ачтыгыз. Тыңлыйбыз. Әйе шул, шулай шул. Картайганбыз бугай шул. Әйе шул. Ялгышмасам, Рәсим Низам җырлый бугай инде аны. Или бош башка. Минемчә, туган әзрәк тыңлар. Аны кем генә җырламады бугай? Кемгә? Әйе, әйе. Ну, шул җыры булырга тиеш. Әйе шул. Фирзә, сез ничә уйлыйсыз? Минем вариант юк әлегә. Вариант юк? Тыңлый алабыз, чөнки ул түгел әле шул. Ул түгелмени? Әйе шул дип әйтә алмыйбыз. Ничек, ничек? Инде ул түгел. Ничек? Ну, әйтеп кара. Нинди җыр ул? Кем җырлый? Ну, әйтеп кара. Әйтеп кара. Ничегрәк ул? Әйдәс. Учак ягыйк. Су буенда учак яна. Шул? Юк, учак ягыйк әйтә ул. Әү? Учак ягыйк. Учак ягыйк. Ә ничек ул учак ягыйк? Үзегезнең җырмы? Учак ягыйк әле, учак ягыйк. Минем җырны әйтә ул. Әйе. Ага. Мәхәббәттән янә исерик. Учак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Әллә бәлкем шулдыр. Әйтәм, шул булсын ярар. Сездән дә ишетелде җавап, сездән дә ишетелде. Әйе, шул шулай шул дип әйтербез, әгәр яки инде учак көйрәтеп, көйрәтеп җибәрәчәкбез инде моннан соң. Хәзер барысы да аңлашыла. Әйдәгез, тыңлыйбыз дөрес җавапны. Сәйдә. Ой, молодец. Учак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Афәрин, рәхмәт. Менә бит, Мин әйе. башыма да килмәде. Тыңлыйлар бит, тыңлыйлар. Димәк, Димәк, нәрсәдер бар. Әйе, димәк, нәрсәдер бар. Тыңлыйбыз киләсе мөмкинлекне, киләсе сорауны. Моның сүзләре бармы соң? Рифат Зарипов. Кемаль Зарипов. Ага. Та, Рифат. Сиксен син түгел, теге. Нәрсә дип аталасың, кара сөре. Син түгел дип бетә инде. Син түгел дип бетә. Мин түгел. Соңгысы. Әйе, әйе, шул. Син түгел. Кара әле, сүзләрен белмим менә. Чигерәк соң вариантлар юк монда. Юк шул, кызганыч. Дөрес җавап кына бар. Син түгел дип бетә инде менә шул припевында. Шул Рифат Зарипов син түгел дип атала. Ну, син түгел дип аталамы торгандыр инде. Тик син түгел микән инде? Ну, бу Фирзәр абыйдан бераз гына уздырырга булган. Менә Фирзәр абый бер минутка. Ә, монысы 2 минут Монысы инде. минут. Мин белдем. Монысы 2 минут. Ә, сездә нәрсә иде? 2 минут, 2 минут точно. Ну, шул анда син түгел дип бетә куям сүзләр. Шул инде, шул җыр. Әйдәгез, тыңлыйбыз да хәзер беләбез, тыңлыйбыз да беләбез. 2 минут кына. 1 минут кына. Калып торышада 2 минут кына. Яратып кочакла. 2 минут кына. Иң бәхетле мизгел. 2 минут кына. Бер гомер Гомер түгел икән. Син түгел, гомер түгел. Шулай. Андый җыр да бар. Син түгел. Әйе, ну, монда инде беренче Рифат Зариповны әйтү дә инде ул монда монда бу очракта инде бер баллык иде, ләкин инде монда инде 2 минутта дип әйтик. Әйе. Котлыйбыз. Рәхмәт. Исәп 2-1, исәп 2-1. Киләсе 4-нче биремне тыңлыйбыз. Әнвәр Нургалиев. Әйе, әй, җыр. Кочаклама. Әйе, шул, шул, шул. Менә Әнвәр Нургалиевның башка җырлары. Юк, аның башка җырлары да бар. Менә бу башка җыр Илназ. Әйе, аңладым, аңладым. Әйдәгез, дөрес җавабын тыңлыйбыз, дөрес җавапны дөресен генә әйткәндә. Әйдә, мин шуны әйтмәкче. Әле бит әле ул нигә генә чыккан. Аны андый җыр бар имени. Яны мәңге, я сәгать баш мөхлек. Мин башта шулай әйтмәкче, Әнвәр дигәч, ул түгеллеген беләдем. Яңа болай да Яңа чыккандыр инде ул. Әйе, Вообще без искәм юк моны. Без сүзләре бит иске. Без әйтәбез, яңа иске җыр дибез гадәттә, яңа иске җыр Моны дибез. син Әнвәр әзрәк, дигәч. әзрәк ни ясамсаң, моны элегрәк берәү җырлаган инде дип Әйе, әйткән әйе. булсаң. Әйе. Менә бит, Шулай мин кирәк. әйтергә тырыштым итеге, син сөюдән чибәр дип тегеләй болай дип. Син нык килдең инде, якын килдең. Йолдызлар турында сөйлисе калганла. Әра, бөтен гаеп миндә, сез борчылмагыз, сез борчылмагыз. Юк, юк, Әйдәгез, беркем дә гаепләмәс. безнең тагын бер Әзрәк борчылдым. мөмкинлегебез бар. Әйтеп карыйм, дөрес булса, Эльмира Нагимованың кочакладым түгелме? Кочаклады. Кочакладым. Җибәрәсем килми. Син икенче көйгә җырлыйсың. Әйе. Юк, ул көйле, Ә, ул икенче. Шул дип әйтеп карыйк. Кочакладым. Әйдәгез, белеп карыйк, әйдәгез. Белеп Тикшереп, карыйкмы? тикшереп карыйк, әйдәгез, әйдәгез. Әз генә, әз генә, әйе. Матур җыр. Эльмира Нәгыймова, әйе. Эльмира Нәгыймова якын килдек, бая Әнвәр Нургалиев белән якын килдек. Ишетәсең инде, исәп үзгәрмәде, икегә бер әлеге турда. Һәм инде безнең соңгы тур калып бара, әйдәгез, аңа да күчәбез. Өченче һәм соңгы турыбыз үзең җырлап бетер дип атала. Кай вакытта чыннан да әле белгән җырларның сүзләре дә баштан чыгып оча, ә инде безнең очракта интернет өзелеп китте дә, менә җыр бер урында туктап калды. Шунда әйтергә кирәк, әлеге турда Шаян ТВ оештырган Балачак җыры дигән бәйгедә җиңгән җырлар яңгыраячак. Димәк, сез инде Фирүзә, сез дә, Илна, сез дә әлеге бәйгенең җиңүчеләре дә, һәм инде бу җырлар, балачак җырлары сезгә аеруча якын һәм сез аларны иҗат итәсез дигән сүз. Ә инде ничек сез аларны дәвам итәчәксез, хәзер без белербез. Әйдәгез, беренче биремне без хәзер тыңлап карыйбыз һәм бер мизгелдә аны туктатабыз һәм вариантларын сезгә ишеттерәбез. Әйдәгез. Әйдәгез вариантларны карыйбыз. Әйдәгез. Ана сөте белән керә, ана белән, ана телен ярату. Кайда гына яшәсәң дә телең өчен җан ату. Кечкенәдән сөйләп үскән җырлар белән моңлану. Шул инде Туган А телнең варианты. Кирәклеген кирәк түгел аңлату, ничек еракка китсәң дә татар телен яңгырату. Ничек җан ату дигән сүз бар иде менә. Ярату, Ә сез җан ату, анда- ә сез анда- турыда килә инде. Җан ату. Ә сез бу бәйгедә җыр сүзләрен яздыгызмы? Юк, көен. Ә көен яздыгыз, әйме? Әйе. Аһа, яхшы. Ә бу сезнең җыр? Әйе. Вариантын, Әйе, әйе. вариантын Аны сайлыйбыз, әйме? Аны сайлыйм. Ана сөте белән керә, ана телен ярату. Кайда гына яшәсәң дә телең өчен җан ату. Әйе, кайда гына яшәсәң дә, афәрин, 1-0. Әлеге турда. Игътибар, игътибар, тыңлыйбыз. Әйдәгез, әйдәгез, әйе. Вариантлар, вариантларны карыйбыз. А варианты. Алар бит безнең белән гел уйныйлар, көләләр. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. В варианты. Иң акыллы һәм тәти безнең якын кешеләр. Г варианты. Иң тәмле кабартмалар, алар гел пешерәләр. Йо, Б варианты. Б. Б варианты. Афәрин, афәрин. Бергә бер, бергә бер булды бу. Өченче бирем, өченче бирем тыңлыйбыз аны һәм клибын да карый алабыз әлбәттә. Һәр көндә туган як, бер генә, бер генә. Туган җиренә. Син туган җиреңнең, ага. Вариантлар? Вариантларын карыйм. Исемен хәтерлә, кадерен бел генә, бер генә онытма, урынын тот. Кадерен бел генә. Б хәрефе. Б. Б. Кадерен бел генә. Ә инде без. Сездә дә шулай уйлыйсыз. Игътибар, дөрес җавап. Икегә бер әлеге турда һәм безнең тагын ике биремебез бар. Дүртенчесенә игътибар итик, тыңлыйбыз, карыйбыз. Сөйләшик тә, җырлашыйк та, үз туган телебездә. Б варианты сабан туй бүген бездә. В варианты көрәш бәйрәме бүген бездә. Г варианты ни хәлләр, дуслар, сездә? А, инде үз туган телебез. Үз туган телебездә. Җырлашык та ничек дигән? Җырлашык та сөйләш. Сөйләшик тә, җырлашык та. Я инде, бар. Үз туган телебездә сабан туй бүген бездә. Фирүзә. Үз туган телебездә. Димәк, Җырлашык та, сөйләшик тә, сабан туй бүген бездә. Сабан туй бүген бездә. Үз туган телебездә булды. Афәрин, тагын бер балл сезгә. Тагын шулай. Өчкә бер булды. Без бирәбез, бирәбез. Өчкә бер булды. Бирәбез дигәннән безнең менә тагын бер биремебез бар әле. Әйдәгез. Биремне ошамадым миңа. Аны да карыйбыз. Аны да карыйбыз, ләкин монысы бирелек микән? Алар басып куйдылар. Минеке эшләми, мин аңа хәтле баскан идем. Юк, алар басып куйгач, сез инде басылмый шулай. Әйттек бит без гаделлек өчен. Вариантларны укып торыйкмы соң? Әйдә, конечно. Бияле, бияле, бигрәк оста басасың. Бигрәк оста басасың да күңелләрне ачасың. Бигрәк оста басасың да биюләргә очасың. Оста бигрәк басасың да йөрәкләрне ачасың. Оста бигрәк басасың да биюләрдә янасың. Димәк, җавап кабул ителде. Игътибар белән дөрес җавапны тыңлыйбыз. Һәм Бигрәк оста басасың да, бу сезнең җырыгыз. Сүзләре дә... Көе минеке. Ә, көе сезнеке. Ә сүзләре кемнеке иде? Васима Хайруллина. Васима Хайруллина, афәрин, 4-кә 1. Васима Хайруллина караса, аңа да ялкынлы кайнар сәламнәр. Афәрин, менә бит, менә шундый иҗади тандем, нинди искиткеч матур җырлар бүләк итә татар халкына. Ә инде нәтиҗәгә килгәндә, ул булайрак 6-га 4 исәбе белән Бах гаиләсе Илназ, Камил. Җиңеп бардылар, бардылар. 5-кә 5 исәбе белән шулай булсын, шулай булсын. Безгә аерма юк. Җиңүченең андый хокукы бар, шулай иттереп бер баллны сезгә бүләк иттеләр. Инде исәп 5-кә 5 булсын, чөнки бүләкләр барыбер бер төрле ишетәсең. Бер мәктәптә укыйбыз барыбер. Әйе, барыбер кирәге чыгар. Инде, дуслар, без сезгә Иң дә мөһиме катнашу һәм дуслык. Дуслар, сезгә дә уңышлар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.